Булат, нәрсә ул? Бу ниндидер яңа биологик актив добавкаларда үскән яңа буын E3LG 1987 модель Эштеринский. Шеме ул? Кабынды бит. Кабынды. Булат, нәрсә өчен кирәксең ул? Так, 7:00 агентлары ягъни без җәйге ялга киткәч, безне алыштырыр өчен икән бу. Безнең урынга эшләп торырга. Ну, 1987 Эштеринский. Әйдә, эшләп күрсәт. Хәерле иртә, дуслар. Сезне 3 июль иртәсендә LG 1987 моделе мин сәламлыйм. О, эшли.